20 декабрда Зәйдә юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү һәм гадәттән тыш хәлләрне кисәтү буенча комиссияләрнең киңәйтелгән утырышы булды. Көн тәртибенә юллардагы тәртипне саклауга һәм Яңа ел бәйрәме чорында иминлек булдыруга кагылышлы бик күп мөһим һәм әһәмиятле мәсьәләләр куелган. 2022 елның 11 аена юллардагы вәзгыять турында Зәй районы ЮХИДИ бүлеге башлыгы вазифаларын вакытлыча башкаручы Илдар Гыйбадуллин чыгыш ясады. Балаларны республика чыршы бәйрәменә озатканда юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итүне оештыру турында Башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Регина Камалова әйтте. 19 декабрьдән 8 гыйнварга кадәр район территориясендә янгынга каршы махсус режим кертелү, укучыларның каникул чорындагы иминлеге, Яңа ел бәйрәме ялларында рейдлар оештыру, җәмәгать тәртибен саклау һәм башка мәсьәләләр буенча чыгышлар ясалды. Комиссия эше Яңа ел бәйрәм чаралары вакытында юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү һәм гадәттән тыш хәлләрне булдырмау буенча күзәтчелекне һәм контрольне арттыруга юнәлдерелде. Уңай нәтиҗәләргә ирешү өчен районның барлык тармакларына да бергәләп эш итәргә кирәк, диде комиссия рәисе Эмиль Галеев утырышка йомгак ясап.